Assalamu alaykum dostlar. Әкиятләр иле тапшыруында бүген сезнең белән бик матур бер әкият карарбыз. Шәшәкләр йолдызда яшәрме, я булмаса алар скрипкада уйнармы? Бүгенге әкияттә бу шәшәк булса, барысы да булыр дуслар. Бүгенге әкиятебездә дә скрипкада уйнаган бер шәшәк була. Ул йолдызда яши. Инде аннары дуслар нәрсәләр булганын бергәләп күзәтик. Әкият сөйләргә яратучы бер алып булган ди. Ул үзе кебек үк зур йолдызда яшәгән ди. Әкият тыңларга яратучы кышлар һәр кич шул йолдызга очканнар. Шулай итеп, алып бер кайчанда ялгызлыкта күңелсезләнеп утырмаган. Ул кичтә әкият яратучы кышлар янә алып янында булган. Шул кичне алып җанланып әкият сөйли, кышлар да тавышсыз-тынсыз аны тыңлый иделәр. Ниһаять, әкият бетте. Алып сөйләвеннән туктады. Нәкъ шул вакытта бик матур бер тавыш ишетелде. Кышлар кызыксынып як-ягына карандылар, ләкин тавышның кайдан килүен аңлый алмадылар. Чөнки тавыш ерактан килә иде. Кышларның берсе сорады: "Бу тавышның кайдан килгәнен белүче бармы?" Дәү аяк үрә басты. Тавышның кайдан килгәнен аңларга тырышты. Озак кына еракларга карап торды. Аннары кышларга борылып: "Бу тавыш бик зур һәм якты йолдыздан килергә тиеш", диде. Кышларның һәр кайсы шул йолдызга карады. Төсе зәңгәр булган кыш сүз катты: "Ни әйтерсез? Шунда барабызмы?" Башка кышлар да инде һавага күтәрелгән иделәр. Зәңгәр кыш алларына чыкты һәм алып янына килеп: "Бераздан кире килербез", диде. Бүтән кышлар оча-оча шул йолдызга таба китте. Алыпның кәефе бетте. Инде бәлки һич кайчан да килмәсләр дип уйлады. Әмма бераздан кышларның канат каткан тавышлары ишетелде. Һәр кайсы кире килә иде. Алып аяк үрә басты. Кызыксынып кышларга карады. "Димәк килдегез", диде. Зәңгәр кыш көлемсерәп җавап бирде: "Әйе, әмма бераздан яңадан китәчәкбез. Ул матур тавышны тагын тыңлаячакбыз." Алып күңелсезләнде. "Аңлашылды. Инде моннан соң шулай йолдызга китүне кулай күрәсез." Зәңгәр кыш килеп, Алыпның авызына кагылды. "Мондый хәлнең булуы мөмкин түгел. Безгә искиткеч матур әкиятләр сөйләгән Алыпны ташлыйбыз димени без?" Башка кышлар да бераздан бергәләп тавыш бирделәр: "Әлбәттә ташламабыз." Алып берни дә аңламый иде. Кышлар һәм йолдызга китәчәк һәм алып сөйләгән әкиятләрне тыңлаячаклар. Шуны сорарга теләде. Зәңгәр кышның бер планы бар иде. "Син дә безнең белән бергә очачаксың. Башка йолдызга сәяхәт кылачаксың." Алып гаҗәпләнде. "Минме? Шаяртасыз, шулаймы?" Фәкать кышлар җитди күренә иделәр. Алып берни аңламый иде. Кышлар һәм йолдызга китәчәк һәм алып сөйләгән әкиятләрне тыңлаячаклар. Шуны сорарга теләде. Зәңгәр кышның бер планы бар иде. "Син дә безнең белән бергә очачаксың. Башка йолдызга сәяхәт кылачаксың." Алып гаҗәпләнде. "Минме? Шаяртасыз, шулаймы?" Фәкать кышлар җитди күренә иделәр. Берсе дә көлми иде. Алыпның гаҗәпләнгән вакытында һавага күтәрелделәр. Алыпның җилкәләренә кундылар. Зәңгәр кыш башка кышларга эндәште: "Дуслар, сез әзерме?" "Әзер", дип канат какты башка кышлар. Зәңгәр кыш сөйнә-сөйнә көлемсерәде. "Яхшы алайса, инде саный башлыйбыз. 3 дигәндә Алыпны очыртачакбыз. Артыннан китеп башка йолдызга куначакбыз." Алып чыннан да гаҗәпләнде. "Ничек итеп?" Алып сүзен бетергәнче инде һавага күтәрелә башлады.
Нәрсә эшләячәген, нәрсә диячәген, ничек хәрәкәт итәчәген белмәде. Нәрсә булганын аңламыйча йолдызга килделәр. Моңарча аңа кошларның аны очыртачагын сөйләсәләр, гомерендә дә ышанмас иде. Ләкин хәзер ул оча иде. Бераздан тагын теге матур тавыш колакларына ишетелде. Алар барысы бергә тавышның кайдан килгәнен күрделәр. Алып чәчәккә таба якынлашты. Һич тавышын чыгармады. Төсе, исе, кыяфәте башка иде. Чәчәк скрипкада уйнап башкарган концертын бераз туктатып торды. Алып шундук сәлам бирде. Аннары дәвам итте. Без нык гаҗәпләндек. Башка йолдызларда берәрсенең булуы хакында һич башыбызга килмәгән иде. Чәчәк көлемсерәде. Елмаюы да скрипка тавышы кебек бик матур иде. Аннары яңадан скрипкада уйный башлады. Кышлар скрипкада уйнаучы чәчәк янына җыелдылар. Алар һич сөйләшмәделәр. Чәчәк концертын бетергәнче шулай тордылар. Бераздан чәчәк концертны тәмамлады. Алып һәм кышлар сорау бирделәр. Чәчәк кенә сөйләшмәде. Ул бары скрипкада гына уйный ала иде. Сөйләшә белми иде. Скрипкада уйнаучы чәчәк янәдән скрипкасын кулына алды. Яңадан концерт башланды. Чәчәк уйнаган көйгә алып сөйләде. Игътибар белән тыңласа, һәркем ишетә алыр бу матур тавышны. Я булмаса, кызыксынып күккә караса, скрипкада уйнаучы чәчәкне һәм аның елмаюын күрер. Димәк, дуслар, бар мәсьәлә дә игътибарлы булуда икән. Игътибарлы булсак, без чәчәкнең скрипкада уйнаганын да күрербез, ә инде аның искиткеч тавышын да ишетербез. Без сезгә вакытыгызны күңелле һәм файдалы үткәрүегезне телибез. Шуның белән әкиятләр иле тапшыруы ахырына да якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.